Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында кыскача. Шәһәрдәшләр федераль бюджетка 300 мең сум күләмендә зыян салды. Ничек итеп, Гүзәл Шихапова ачыклады. Югалган балыкчыларны эзләүләр туктатылды. Су корбаны булмас өчен нәрсәгә игътибар итәргә? Белгечләр киңәшен хәбәрчебез тыңлады. Шпишмак, балеш, оаш, лапша, ши, борщ. Организмга зыян салмас өчен нинди меню сайларга? Шәһәрдәшләр нәрсә ашарга ярата? Дөрес туклану 10 көнлегендә бу сорауларга табиблар җавап бирде. Материаль түләмнәр үзәгенә ялган документлар тапшыручылар җинаять җаваплылыгына тартылачак. Шәһәр прокуратурасы бу эшкә әле быел гына ныклап алынды. Мондый очраклар буенча инде 5 җинаять эше кузгатылды. Шәһәрдәшләр төрле дәрәҗәдәге бюджетка ярты миллион сумга якын зыян салган. Материаль түләмнәр үзәгендә җылылык өчен субсидия алучылар гариза язарга килгән. Чиратта керемнәре аз булган шәһәрдәшләр утыра. Хәзер алар арасында субсидия алу өчен хезмәт хакын киметеп язучылар саны арткан. Дәүләт ярдәме артыннан чит ил машиналарына утырып киләләр диләр андыйлар турында. Воспитаны не так. Сейчас же документы делаются все по компьютеру. Там все данные есть, эти есть. А мы как бы этому еще не привыкли, к компьютерному делу, и поэтому подделку документов нет. Биксерәк булса да бардыр дип уйлыйм. Чөнки бөтен кешедә честно яшәми бит инде. Шуңа күрә кемнәрнең дуслары бардыр, шулар аркылы алар документларны эшләргә мөмкиннәр. Менә шундый кешеләр генә документны, ялган документны бирергә могут. Безнең ише ничек кешегә кем поможет? Тикшерүләр барышында шәһәр прокуратурасы 5 шундый закон бозу очрагын теркәгән. Законсыз түләүләр аркасында төрле дәрәҗәдәге бюджетка 300 мең сумлык зыян килгән. Кайбер гаиләләр ярты ел дәвамында яннан 100 мең сум акча керткән. Мисал өчен бухгалтер үзенең хезмәт хакын 6 тапкырга киметеп күрсәткән документка мөхер суккан. Размер заработной платы данного гражданина в месяц 50-60 тысяч рублей, однако в справке указывалось, что в месяц она получает 10-12 тысяч рублей. То есть намного занижая для того, чтобы в последующем можно было получить эти социальные выплаты. Цель как раз в этом и была. Ярлы булу отышлы, әмма документта гына ялган мәгълүматларны гадәттә махсус программа һәм үзәк белгечләре дә ачыклый. Үзәктә көн саен 15 кешегә ялган мәгълүматлар аркасында түләүләрдән баш тарталар. Мошенниклар шул рәвешле өстәмә мәшәкать тудыра һәм чиратлар барлыкка килүгә сәбәпче була. Шәһәрдә уртача хезмәт хакы 27 мең сум тирәсе, ә субсидия алу өчен шартлар булай да уңайлы ди белгечләр. К нам могут обратиться граждане, которые имеют доходы, среднедушевой доход на человека не более 30 тысяч рублей и которые не имеют задолженности за оплату за жилищно-коммунальные услуги. То есть стоит обратить на это внимание, очень много граждан обращаются с долгами по квартплате, при этом и выносят отказные решения. Прокуратура тикшерүне дәвам итә, хәтта 2 ел элек тапшырылган документларны да күтәрәчәкләр. Мошенникларны җинаять җаваплылыгына тартачаклар, закон бозучыларны төзәтү эшләренә җәлеп итәргә яки ирекләреннән чикләргә мөмкиннәр. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Челный стройремонт идарә итүче оешмасы һәм исап-хисап үзәге һәр берсе 100 мең сум штраф түләргә тиеш. Монополияга каршы федераль хезмәт аларны закон бозуда гаеплый. Комиссия 2 оешма түләү кагазлары буенча үзара агентлык килешүе төзегән ди. Милек хуҗалары белән җыелыш уздырмаганнар, аларның фикерен исәпкә алмаганнар. Нәтиҗәдә исәпләү үзәге ясалма рәвештә билгеле бер хезмәтләр күрсәтергә тиеш булган. Шул ук вакытта бу оешма коммуналь хезмәтләр белән тәэмин итми. Шулай да үзәк шәһәрдәшләрдән коммуналь хезмәтләр өчен акча алган. Хәзер әлеге оешмаларда эшләүче вазыйфалы затлар да 20 мең сум штраф түләргә тиеш. Челный стройремонт идарә итүче оешмасы штрафларны түләгән инде. Югалган балыкчыларны эзләүне рәсми рәвештә туктаттылар. Кызганыч, әмма коткаручылар бернинди нәтиҗәләргә дә ирешә алмады. Исегезгә төшерәм, 8 октябрьдә 2 шәһәрдәшебез Кырныш тирәсенә балыкка чыгып китә. Алар элемтәгә чыкмый башлагач, туганнары коткаручыларга мөрәҗәгать итә. Хәзер ир-атларны волонтерлар һәм туганнары гына эзли, коткаручылар исә мондый очракларны булдырмас өчен тырыша.
Хәзер балык каптыру өчен менә дигән вакыт дип белгечләр станцияләрдә көймәләрнең күпчелеге кышкылыкка алып куелган инде. Суда бары тик иң хәвәскәр балыкчылар гына. Һава торышы уңай булса да, суда булу куркыныч ди коткаручылар. Көтмәгәндә көчле җил чыкса яки ишеп яңгыр яуса бәла килеп чыгарга мөмкин. Соңгы очракта шуны дәлилли. Тәҗрибәле балыкчыларны әле һаман да тапмадылар. На сегодняшний момент было найдено только автомобиль, на котором они уехали на рыбалку, лодка полностью заправлена бензином. И также неделю назад была найдена куртка желтого цвета. Әгәр балыкчылар коткару жилетлары кигән булса, аларның шул ук көне табар идек ди коткаручылар. Саклану чараларын тәҗрибәле балыкчыларга да кулланырга кирәк. Балыкка барыр алдыннан якыннарыңа маршрутны хәбәр итәргә кирәк. Кайнар чәй һәм җитәрлек ризык алырга. Алкоголь кулланучыларны су яратмый. Вот если случилась такая ситуация, человек упал в воду, во-первых, сколько он может пробыть в воде и что делать, если он туда попал? Человек может находиться в воде независимо с температуры воды, а можно сказать от состояния человека. В трезвом состоянии он или в алкогольном состоянии. Соответственно, если в трезвом состоянии, он находится в этой температуре больше. Если в алкогольном опьянении, соответственно, меньше. Хәзер су температурасы 10 градус җылыны тәшкил итә. Бу шартларда кешенең тәне тиз суына. Ярга чыккач, иң беренче тынычланырга һәм юеш киемнәрне салырга кирәк. Коткаручылар балык тоту өчен шартлар начарая бара дип кисәтә. Ноябрь башында су өсте туңа башлый, әмма юха бызга чыгарга да ашыкмаска кирәк. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Чаллыда трамвайларны модернизациялау буенча предприятие ачылу ихтималы бар. Рөстәм Миңнеханов кичә Минскида Белкоммунмаш идарә компаниясендә булды. Ул заводның җитештерү мәйданнарын һәм җыю цехларын карады. Биредә 62-дә 103-нче модельле трамвайның техник үзенчәлекләре, мөмкинлекләре, файдаланыш сроклары турында сөйләделәр. Хәзерге вакытта Йорчаллы, Түбән Кама һәм башка шәһәрләрдә алар шактый таушалган. Беларусьтагы партнерлар Татарстан шәһәрләренең трамвай парклары составларын модернизациялау өчен уртак предприятие булдырырга тәкъдим итте. Ул Чаллыда алдынгы үстерелешле территориядә булдырылырга мөмкин. Рөстәм Миңнеханов бу тәкъдим белән кызыксынды. Аны карау һәм эшкәртү өчен махсус төркем төзергә кирәк. Бу төркемгә Казан, Йорчаллы, Түбән Кама шәһәрләре хакимиятләре, шулай ук транспорт һәм юл хуҗалыгы министрлыгы, республиканың сәнәгать һәм сәүдә министрлыгы вәкилләре керергә тиеш. Татарстан лидеры фикеренчә, электр транспортының техник үзенчәлекләрен, модернизациялау детальләрен финанс ягын карарга кирәк булачак. Шәһәрдәге кафе һәм рестораннар ашамлык кибетләре үз клиентларын югалтырга мөмкин. Шәһәрдәшләр су белән генә туклану серләрен өйрәнә башлаган. Алар барлык витаминнарны, туклыклы мәддәләрне кояш энергиясеннән ала. Бу мөмкинме? Диета һәм дөрес туклану бер-берсеннән нәрсә белән аерыла? Гүзәл Шихапова ачыклады. Галина инде 7 ел дәвамында бары тик су һәм космос энергиясы белән генә туклана. Кырымда яши, Чаллыга дуслары чакыру буенча килгән. Ул аларга прана принципы турында сөйләгән. Өйдә суыткычта бары тик су тора ди кунак. Акча да янга кала, сәламәтлек өчен дә файдалы ди ул. Сразу из космоса, без опосредования еды. Вот, собственно говоря, весь фокус, который происходит. И поэтому энергии очень много, силы очень много, выносливость очень сильная. И у меня исчезли какие-то недомогания, которые были. Например, я избавилась от зависимости от гормонов. Я употреблял гормоны для щитовидной. Әлеге туклану системасы табиблар тарафынан өйрәнелмәгән, өстәвенә мондый юнәлеш фәнгә каршы килә. Чөнки кеше организмына билгеле бер мәддәләр даими рәвештә керергә тиеш. Тарихта прана кагыйдәләре буенча яшәүчеләрнең ачтан үлү очраклары да теркәлгән. Әгәр башлангыч чорда проблемалар булмаса, алар соңрак килеп чыгарга мөмкин ди табиблар. Кешегә үз организмына туры килерлек рацион төзергә кирәк. Милли ризыклары пешемнәргә бай булган Татарстанда туклану Россиянең башка төбәкләреннән аерылып тора. Өчпочмак һәм бәлешләр һәр өстәлдә диярлек бар, әмма организмда авыр үзләштерелә. Выпечку очень люблю и каждый день выпечку ем. Как мне говорят, не похоже на меня. Очень люблю выпечку. Шпышмак, бәлеш, аш, лапша, ши, борщ. Ашның төрлесен яратам. Диета һәм дөрес туклану терминнары хәзер адым сайын ишетелә, алар бер-берсеннән аерыла. Завтракаем, как положено, с яйцами, хлебами, майонезом. Сейчас об этом очень много говорят, и очень сейчас это модно. Вот. Ну, наверное, это очень хорошо, я так думаю. Стараюсь кушать, допустим, отварное мясо, в частности, курицу отварную, поменьше жареного, побольше клетчатки.
Дөрес туклануга кыяр, дөге, карабудай диеталары керми. Авырлыктан котылу өчен ризыкның күләмен һәм энергетик байлыгын киметергә кирәк ди табиблар. Рационда җиләк, җимешләр һәм яшелчәләр булырга тиеш. Безнең рационда инде булырга тиеш күбрәк кәбестә, кишер, чигендер, суган, алма һәм бетән яшелчәләр. Ул где-то 400-500 грамм булырга тиеш безнең рационда көненә. Шикәр авыру, яман шеш, симере кебек авыруларның килеп чыгуына нигездә дөрес тукланмау сәбәпче. Шәһәр шифаханәләрендә диетологлар сирәк очрый, әмма билгеле бер чир вакытында ничек тукланырга кирәклеген һәр табиб аңлатып бирә ала. Гүзәл Шыгапова, Сергей Вильданов, Алексей Иванов, Яңалыклар. Сез яңалыклар тапшыруын карадыгыз, студияда Роза Хабибуллина эшләде. Сау булыгыз.